Her тапшыруыбызны biz büyük kişilerinin мәгариф, мәктәп, укытучылар турындагы сүзләр белән башлыйдык. Бүген алай булмас. Татарстан büyük фаҗига кичерә. Укучылар һәм укытучылар мәктәпкә һөҗүм вакытында һәлак булды. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Бүгенге программада башка сыймаслык югалту. Балалар һәм укытучылар һәлак булган Казан мәктәбендә нәрсә булды? Ил тарихын белү, җиңү диктанты нәтиҗәләре нинди? Яңаша өйрәнергә Россиянең иң яхшы укытучысы Казанга нинди максат белән килде? Казанның 175 номерлы гимназиясендә фаҗига булды. 11 май иртәсендә мәктәптә дәресләр иң кызган вакытта яшь малай мәктәпкә кереп атыша башлый. Бәладән сакланып калып булмады. Һәлак булучылар бар. Алар арасында укучылар һәм укытучылар. Гимназиядә нәрсә булды? Бу хакта фаҗига хроникасында. Май бәйрәмнәреннән соң ул беренче уку көне иде. Атна буе керешмәгән балалар бер-берсен сагынып, җәйге каникулга планнары турында фикер алыша. Әмма ул планнарга тормышка ашырга язмый. Мылтыклы кешене беренче булып мәктәп вахтеры күреп ала. Инструкция буенча эш итеп ул куркынычлык тимәсенә баса. Куркыныч янавы турында мәктәп директоры тавыш көчәйткеч элемтәсе аша хәбәр итәргә өлгерә. Шуннан соң бар укытучылар да үзләрен ничек тотарга кирәклеген белә. Я закрыл кабинет, приказал детям. Ул вакытта бер генә укытучы да үз тормышы турында уйламый. Балаларны парта астына яшереп, үз гәүдәләре белән үлем куркынычы янаганлыктан каплый. Он зашел примерно в 9 часов и выстрелил нашей учительнице, классному руководителю, в ногу. Тәрәзәдән сикергән балаларны сынулар белән хастаханәгә илтәләр. Шул ук көнне зыян күрүчеләрнең барысы янына республика президенты, Россия мәгариф министры һәм сәламәтлек саклау министры керә. У вас где перелом? Федераль министрлыклар һәм ведомстволар җитәкчеләре белән бергә Казанга медиклар һәм психологлар килә. Авыр эмоциональ тетрәнү кичергән укучыларга, педагогларга ярдәм күрсәтә. Иң авыр хәлдә калганнарны икенче көнне самолетта Мәскәүгә күчерәләр. Шәршәмбе көнне зиратларда бу фаҗигада һәлак булган кешеләр белән хушлашалар. 7 бала, 8нчы сыйныф укучылары һәм 2 хатын-кыз, инглиз теле укытучысы һәм башлангыч сыйныф укытучысы. Режим охраны объекта. Сак режимы төрле, әмма барлык объектларда сак сигнализациясе төймәсе белән җиһазландырылган. Бу иң төп ысулларның берсе. Ул барлык махсус хезмәтләргә хәбәр итә. Кнопкой тревожной сигнализация. Элек үзе дә укытучы һәм директор булып эшләгән республика вице-премьеры Ләйлә Фазлиева хәбәр иткәнчә, тикшерүләр тәмамланганнан соң ул хәлгә ахыргы бәяне бирергә мөмкин булачак. Әмма ул мәктәп коллективы тотышы һәр яклап дөрес булуына ышана. Безнең укытучылар чын батырлык кылдылар, алар вакытында ишекләрне яба һәм кайбер укучыларны үз гәүдәләре белән капладылар. Казандагы хәлнең барышы турында Россия президентына даими рәвештә сөйлиләр. Владимир Путинның матбугат сәрхатибы Дмитрий Песков белдергәнчә, ил җитәкчелеге мәктәпнең барлык педагогик составының фидакарлыгын һәм батырлыгын югары бәяли. Шәршәмбе көнне мәктәпкә кереп укучыларны атып үтергән Илназ Галәвиевне тикшерү изоляторына җибәрәләр. Нинди максат белән үзе берничә ел элек укыган мәктәпкә үтерергә бардың дигән сорауга ул җавап бирми. Меры пресечения в виде заключения под стражу. Прокуратура республикада барлык мәктәпләрендә тикшерә башлый. Укытучылар һәм уку йортлары җитәкчеләре белән тагын бер кат куркынычсызлык чаралары турында сөйләшә. Будет усилен контроль. Татарстан Республикасының барлык мәктәпләрендә контроль көчәйтеләчәк. Татарстан президенты йөкләмәсе буенча, Россия Эчке эшләр министрлыгы линиясе буенча Росгвардия вәкилләре һәм муниципаль орган хезмәткәрләре мәктәпләргә чыгып тикшерү эшләре алып барачак. Министр сүзләренчә, һөҗүм вакытында җимерелгән бина һәм сыйныфларны төзекләндергәннән соң 175нче гимназиядә уку процессы дәвам итәчәк. Хәзергә укучыларның бер өлешен күрше мәктәпләргә күчерәләр, икенче өлеше быел укуны дистанцион рәвештә тәмамлый. Әмма укучылар ел буе әзерләнгән барлык имтиханнарны да гимназия укучылары вакытында тапшырачак. Казанлылар һәм бу авыр мизгелдә ярдәм итәргә килгән кешеләр мәктәп янында барлыкка килгән мемориалга чәчәкләр һаман алып килә. Кайгы уртаклашу сүзләре Казанга илнең төрле шәһәрләреннән генә түгел, бөтен дөньядан килә.
Башка темаларга. Россиядә яңа традиция барлыкка килде. 9 май бәйрәме алдыннан җиңү диктанты язу. Тарихи проект безнең илне генә кулачлап калмады. Аңа дөньяның 80 иленнән катнашучылар кушылды. Алар Бөек Ватан сугышына багышланган сорауларга җавап бирделәр. Алар өчен инглиз һәм кытай телләрендә вариантлар да махсус эшләнде. Җиңү диктанты Казанның 98-нче мәктәбендә дә узды. Анда укытучылар һәм балалар гына түгел, җәмәгать эшлекләре, депутатлар, шулай ук Татарстан мәгариф һәм фән министры катнашты. Нияз Рахман шул диктантта булып кайтты. Рамазан Шәрәфетдинов Казанның 98-нче мәктәбенең кадет сыйныфында укый. Ике бабасы да сугышта катнашкан. Үз тарихыңны белеп, Бөек Ватан сугышы турында булган гыйлемнәреңне яңартып туру комачау итмәс ди ул. Айруча тормышын хәрби эш белән бәйләргә теләүчегә. Мин кичә белән утырдым, әзерләндем. Бөек Ватан сугышы турында историяны укыдым. Минем менә ике бабай булган, бер бабай ул үлгән 40-нчы елда, эшелонда баргач, икенче бабай ул бөтен сугышны узып китте, Польшада сугышты, отрядлар белән, аннары тагын бендеровцы белән сугышты. Җиңү диктанты Татарстанда 3-нче тапкыр уза. Быел барлыгы 159 майданчыкта, шуларның берсе Башкаланың 98-нче мәктәбендә. Биредә балалар белән бер парта артында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да утыра. Безнең тарихны яшь буын вәкилләре кечкенәдән белергә тиеш ди ул. Чөнки сугыш дигән афәт хакында онытырга ярамый. Илсур Хадиуллинның бабасы шулай ук сугышта батырларча һәлак булган. Әтисе фронтка киткәндә, әниемә 20 көн булган, гаиләдә 4 бала әтисез үскәннәр. Мин бүген сугышка катнашып һәркемне искә алам. Мәктәп еллары искә төшә. Безне 9 майга митингка чыгаралар иде. Безнең алда ветераннар, тыл хезмәтчеләре чыгыш ясый иде. Аларның батырлыгы аркасында бүген шушы илдә яшибез ди ул. Җиңү диктантының максатлары бик зур, бик изге. Чөнки менә шул бөек җиңүнең 1976 елда шушы көннәрдә үзебезнең бабаларыбызның, әтиләребезнең, гомумән безнең халкыбызның, Советлар Союзы халкының зур героик куйган кешеләрен искә төшерү, аларның яңадан бер кабат аларның батырлыгына соклану өчен җыела торган, языла торган диктант бу. Әйтергә кирәк, тарихны искә алу. Диктант үзе тест рәвешендә, анда катнашучылар 45 минут эчендә 25 сорауга җавап бирергә тиеш. Монда барысы да күзәтү астында уза. Укытучылар алдан ук катнашучыларны кагыйдәләр хакында кисәтә. Монда күчерергә һәм инде кесә телефоннарыннан файдаланырга ярамый. Диктантның баллары югары булса, укучыларның шәхси портфолиоларына теркәләчәк. Катнашучылар җаваплыкны яхшы аңлый. Минем өчен диктант авыр булмады. Безнең мәктәптә тарих дәресләре бик яхшы итеп укытыла. 20-21 балл булырга мөмкин. Мәктәп укучылары белән янәшәдәге партада министр Илсур Хадиуллин да җаваплыкны тоя күрәсең. Биремне игътибар белән үти, хәтта кайберләрен эчтән кабатлап укыганы сизелә. Сораулары бик кызыклы ди министр. Шәхси портфолиога бу баллар үстәргә мөмкин һәм тиештә. Ә булай инде уйгыр окутларына керү өчен мин уйлыйм, бу андый нинди булса, андый максат белән эшләнәм менә югары окутларына керү өчен. Мин бүген диктант язам да, ничәдер балл алам да, керәм дип. Бу аның өчен түгел, бу кешенең шәхси эше, бу һәр кешенең күңел эше. Шуңа күрә әлбәттә, балалар яхшы язсалар, билгеләр яхшы булса, тарихны белүләрен күрсәтсәләр, без аңа сөенәбез. Ни өчен Казандагы майданчыкларның берсе буларак 98-нче мәктәпне сайлаганнар соң? Җавабы гади ди укытучылар. Әлеге белем йортында патриотик рух көчле, аның хәтта биредәге диварлар саклый кебек. Безнең мәктәп кадет мәктәбе. Кадет мәктәбе булгач инде, ул бит инде 41-5 еллар сугыш, безнең балаларда инде белемне тикшерү максатыннан шулай. Билге куелмый, балалар билгеле булачак. Алар идентификатор номерларын үзләре белән алып китәләр һәм сайттан үзләренең ничә балл җыйганнарын кереп белә алалар. Гомумән алганда, җиңү диктанты үзенә күрә яхшы бер күркәм традициягә үрелеп бара. Казан гына түгел, башка шәһәр һәм районнар да бу акцияны хуплап алды. Мисал өчен, акциянең географиясе ул дөньяның 80 илендә һәм Россиянең төрле төбәкләрендә үтә. Быел Татарстанда да майданчыклар күләме 159, 130 мәктәптә, 11 вузда, 2 һөнәри белем бирү оешмасында, 2 музейда, 3 гаскәри частьтә, 5
күч структурасы учрежденияларында 5 хәрби уку йорты, 3 предприятияларда оештырылды. Иң мөһиме үткәннәр хакында унытмау, чөнки Бөек Ватан сугышы безне бердәм һәм көчле алдагы буыннарга аяз күк бүләк итте. Казан Федераль университетының IT лицейына махсус укыту фәнни үзәк булдырырга 600 миллион сум акча биреләчәк. Мондый мөмкинлеккә ул грант бәйгесендә җиңеп лаек булды. Лицей-интернат өчен бу матди базаны җиһазлауда, укучыларны фәнни тирәлеккә җәлеп итүдә, олимпиада хәрәкәтен көчәйтү, яңа стандартлар буенча педагогларны әзерләүдә. Лицей ансыз да илнең иң яхшы уку йортлары рейтингында. Шуңа күрә ел укытучысы бөтен Россия бәйгесендә абсолют җиңүче математика укытучысы Михаил Гуровны нәкъ менә бирегә чакырулары көтелгән хәл. Ул мәктәп педагоглары һәм укучылары белән мастер-класслар уздырып кына калмыйча, бәйгенең төрле этапларында катнашкан Казанның укытучылары, шулай ук яшь өмет бирүче педагоглар белән дә очрашты. Глена Сибулина илнең иң яхшы укытучысы белән танышты. Һәр укытучы алар өчен оештырыла торган махсус конкурсларда катнашып карарга тиеш. 2020 елның Бөтен Россия ел укытучысы бәйгесенең җиңүчесе Михаил Гуров нәкъ шулай ди. Казан шәһәренең IT лицейында ул мондый чарада катнашу тәҗрибәсе турында сөйләде һәм үзенең укыту алымнары белән уртаклашты. Ел укытучысы конкурсы һәм башка һөнәри осталык конкурслары укытучылар өчен шундый зур этәргеч профессиональ үсешкә һәм карьера үсешенә ярдәм итә торган бер трамплин. Ростов-на-Дону шәһәренең укытучысы Михаил Гуров 10 ел дәвамында балаларга математика укыта. Узган ел бәйгедә җиңүе аның күп еллык хезмәтенең нәтиҗәсе. Моннан тыш бу вакыйгадан соң аны Россия Федерациясының мәгариф министры киңәшчесе итеп билгеләделәр. Безнең мәктәптә шушы бәйгедә җиңүче булган Наил Мирсаитов эшли, биология укытучысы. Ул быелны анда жюридә катнашты һәм әлбәттә ул кайткач әйтте, һичшиксез Михаил Гуровны чакырырга кирәк, чөнки бик кызыклы шәхес. 2 көн дәвамында Гуров лицей укытучылары һәм укучылары өчен ачык дәресләр үткәрде. Педагогларны методик остаханәләргә чакырды. Өстәвенә ул ел укытучысы бәйгесенең финалында күрсәткән ачык дәресе белән таныштырды. Аның өчен ул Прези дип аталган махсус программада нәтиҗәле презентациялар булдыру буенча мастер-класс күрсәтте. Визуальләштерү, димәк, бу без өйрәнгән, кулланган презентация гына түгел, рәсемнәрнең масштабларын зурайтуга юнәлдерелгән. Шундый ысулы бар аның. Мастер-класста 10-15 минут эчендә без Казан шәһәре турында шу яңа программада презентация ясадык. Гуров үз эшендә алдынгы укыту усулларын куллана. Бу укучыларга материалны җиңел үзләштерергә мөмкинлек бирә. Лицей укучыларының да Гуровның ачык дәресендә катнашу мөмкинлеге булды. Кызыклы мисаллар нигезендә укытучы балалар өчен катлаулы булган темаларны да аңлатып бирә алды. Кичә үткәрелгән дәрестә ул безгә параметр теманы аңлаткан иде. Шул тема БДИда бар. Шуңа күрә шул тема безнең өчен бик мөһим. Кинодан кадрлар күрсәтеп аңлаткан иде. Төрле функциялар ничек төзергә күрсәткән иде. Шулай ук монда ел укытучысы бәйгесенең төрле еллардагы җиңүчеләре катнашында панель дискуссия узды. Михаил Гуровка Алмаз Хамидуллин һәм Наил Мирсаитов кушылды. Әлеге дискуссиягә Казанның яшь укытучыларын чакырдылар. Катнашучылар һөнәри үсешкә омтылу турында фикер алышты. Лично для меня Минем өчен конкурс ул майданчык иң алдынгы укытучылар белән тәҗрибә уртаклашырга ярдәм итә. Яңа идеялар, яңа белемнәр, яңа алымнар тупларга мөмкинлек бирә. Укытучыга үз тәҗрибәсен күрсәтергә булыша. Бу 2 көн чарада катнашучыларның барысы өчен дә бик нәтиҗәле булды. Мондый чаралар яшь укытучылар өчен хезмәттәшләреннән тәҗрибә алып, үз эшләрендә яңа ысулларны кулланырга мөмкинлек бирә. Гуров фикеренчә, укытучы укучылар белән бер адымнан атларга һәм шул ук вакытта нечкә күңелле психолог та булырга тиеш. Бүгенге яңалыкларыбыз шул булды. Барыбызга да тынычлык, иминлек телибез. Бер-берегезне саклагыз. Исән булыгыз.